Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта авыл кешесенең хезмәтен тагын да җиңеләйтергә вакытлар бу юнәлештә тагын нинди алым куллана башлаган? Корт кирмәсен, кыелмасын һәм озак саклансын. Җәмил Дәүләтшинның алма үстерү серләре хакында безнең репортаж. Аударыш, бизәлгән атлар һәм 120 чакрымны ат өстендә узу. Быелгы ат көне тагын ниләр белән истә калды? 90 яшьлек тыл ветераны Разия әбинең хатирәләре үзе бер тарих. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бу көннәрдә урамга чыксаң, бит кулларга пәрәвез сырыша. Димәк, табигатьтә әбиләр чуагы. Көннәрнең кояшлы торуы аграрийларга да кулай. Урак тәмамланса да, кырдан җыясы техник культуралар шактый әле. Өстәвенә туфрак шкатасы бар. Гомумән, авыл җирендә эшнең кимегәне юк. Әмәне аны җиңеләйтергә теләүчеләр бар. Монда мисал итеп Күкмараның Вахитов исемендәге хуҗалыгын китерергә мөмкин. Беренчеләрдән булып авыл урамнарына таш түшәү, терлек азыгын авыл кешесенең капка төбенә китереп бирү, шәхси хуҗалыктан сөт җыеп, аны үзләре аша кыйммәтрәк бәягә сатуны да алар башлап җибәрде. Әле булар белән генә тукталып калмаска исәпләре. Хәзер сыер, үгез асраучы авыл халкына балансланган терлек азыгы әзерләп бирүне максат итеп куйганнар. Мондый азыкны ашаган шәхси хуҗалыктагы сыерлар да 25 литрдан ким сөт бирергә тиеш түгел. Бәясе дә һавадан алып куелмаган. Шәхси хуҗалык өчен табышы 50%-ка кадәр җитә диләр. Балансланган азыкны симертү үгезләренә 25 кг, савым сыерларга 30 кг итеп төрәләр. Бу авыл хуҗалыгында яңа юнәлеш булып тора. Аның нечкәлекләрен вакытка барып без дә өйрәнеп кайттык. Бу мала корым миңа бик шаулы, бик әйбәт шикелле, менә малларга да уңай. Йогым пиясы инде менә. Мен моны инде едегә дән алып караган идем. Малларга хатып карадым, миңа бик шаулы бу менә шуңа күрә бүген алып кайттым. Үзебезнең хуҗалыктанда хатып караган менә исәп. Рафис Хөсәенов бүген үгезләренә балансланган әзер азык ашатуны кулай күрә. Махсус полиэтиленга төрелгән азыкны ашаткан очракта үгезләрнең тәүлеклек артымы 1 килограммга җитәргә тиеш. Уңайлыгы бар дип уйлыйм. Менә пешәннең бүгенге көндә бер тугын алсаң да 70 сум тора. Ә менә моның туры бит инде аның килосы да аның пешәнне күпме дип әйтәләр. 15 кило булган ул бер тук пешән. Ә моның менә инде 25 килосы 70 сум. Менә шуннан да нәтиҗә була инде уңган кешегә. Ул әзер азыкның фураж кушылмаганын алган. Чөнки икмәкне арзан бәядән җитәрлек алып куйган инде ул. Шушы азыкны биргәндә өстенә онны үзе сибеп җибәрә. Ә балансланган әзер азыкны менә шушы бинада ясыйлар. Ул моңарчы буш торган. Ышаныч кооперативы оешканнан соң шушында балансланган азык әзерли башлаганнар. Биредә барысы да алдан уйланылган. Махсус техника байытылган азыкны шушы бункерга китереп сала. Төркиядән кайтарылган станок исә аны тыгызлап капларга тутыра. 11 миллион 600 мең тора. Инде аны кредит алып кайтып урнаштыра алдык. Менә хәзер бүгенге көндә эшли башлады әйбәт кенә. Агрегат начар демәсем. Бу нәрсәсе, бу әзер карманы фасовать итә инде. Капчакларга тутыра. Биредә кул көче кулланылмый диярлек. Нибары 2 кеше хезмәт куя. Оператор Илдус Төхфәтуллин бер сменага 15 тонна азык әзерлибез. Сорау артса, 2 смена эшләү мөмкинлеге дә бар ди. Химия технология университетында укып чыктым. Сибирдә эшләдем, армиядә булдым. Шуннан соң кире авылга үзебезнең туган якка кайттык. Минутына бер упаковка чыгара, сәгатенә 60 упаковка дип алсак та потенциалы зур дип әйтергә була инде. Кешенең кысылуы кирәк түгел, бөтенчә автомат карап тәртипләп кенә торасы инде. Азыкның рационы бик бай. Аны 2 төрле итеп ясыйлар. Берсе симертү үгезләре өчен булса, икенчесе савым сыерларына тәгаенләнгән. Шул 25 литр сөт көйнде, менә бу рационда безнең монда рапсовый шрот та бар, монда барты да бар, куразы да бар, силус, синаш, пешән, солам менә монда бөтенесе кергән. Безнең 30 килолык капчык дидем әйткәнемчә, шул була 180 сум, 1 килосы 6 сумга төшә. Әгәр сыерыңнан көндәлек 25 литр сөт саусаң, мондый азык сатып алып ашату файдалы. Әле шәхси хуҗалыклар җитештергән сөтне Вахит хуҗалыгы үзе сатып ала. Бәя дә башкаларга караганда артыграк. Вахитов исемендәге хуҗалык җитәкчесе Нафик Хөсәенов ничек тә авыл кешесенең хезмәтен җиңеләйтү усулларын табарга кирәк дигән фикердә. Байытылган азык әзерләү цехы шуны күздә тотып ашылган. Шәһәрдәге халык инде авыл халкына караганда барыбер безгә безнең күзлектән караганда рәхәтрәк яшәгән шикелле инде. Суббота ялын итә инде ул. Авылда бит янда суббота да юк, ял да юк. Бөтен
Көндіз хуҗалык эшендә кич белән кайткач ул өендәге малын иртә белән тагы сагать 4-тә торып чыгып, малын үгезен карарга кирәк, сыерын саварга кирәк. Кич белән кайткач тагы 900-800 абзарыннан кера алмый. Авылга инде әзрәк халыкка юл иттерсәк, халыкка әзгенә паркларга чыгарганда, кич белән клубларга чыгарга вакыт ясый алсак инде без үзебезне тоже бәхетле дип санарык дип әйтәсе килә инде. Әлбәттә, көчле күмәк хуҗалыкта хезмәт куючыларның рәхәтләнеп ял итәргә дә мөмкинлекләре булырга тиеш. Узган ел авыл үзәгендә зур яңа парк ачканнар иде. Быел менә шуның дәвамы итеп, елга яр буен моторларга керешкәннәр. 30 еллык тәҗрибәсе булган җитәкчеләре Нәфиq әфәнде, эшләр уңышлы барганда, мондый парк, ял урыннары төзергә мөмкинлек тә бар, күңел дә үсә ди. Аллага шөкер, инде менә уборкаларында бик матур күрсәткечләр белән җыеп алып салып куйдык. Безнең инде хәзер җирләр дә Аллага шөкер 10 000 тирәсенә җитте. Инде безнең мал поголовье күп булгач, моңарчы җирләр белән безнең бик тыгыз булды бит инде. Хәзер инде менә җирләребез дә бар. Уңышлар да бик әйбәт. Безнең инде менә бүгенге көндә түлке калды инде шушы кукуруз җыеп аласы. Кукурузны инде без шактый чәчтек инде. Поголовье зур булгач, 1800 гектарда безнең бөтенесе. Бүген хуҗалык соңгы культура, кукуруз уруга керешкән. Мәйданнар шактый, силыска да, суктырырга да җитә. Мул сөтнең нигезендә кукуруз булганын яхшы аңлыйлар хуҗалыкта. Хәзер көн саен 93 тонна сөт савыла. Кайбер районнарда бу кадәр сөт сава алмый әле. Озакламый ноябрь аенда Тырыш авыл янәшәсендә яңа 1500 баш савым сыерына исәпләнгән сөтчелек комплексы ачылачак. Димәк, вахитлеләрнең сөт җитештерүне арттырырга мөмкинлекләре тагында киңәячәк дигән сүз. 24 сентябрь көнне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасын җиткерде. Республика җитәкчесе үз чыгышында авылның яшәү рәвеше булуына, туган телебез һәм гореф-гадәтләребезне саклауда гаять мөһим роль уйнавына басым ясады. Аграр тармакның республика өчен әһәмияте бәхәссез. Техник егәрлекне арттыру, авыл хуҗалыгын цифрлаштыруның җитештерү күләменә ничек йогынты ясаганы күз алдында. Бу юнәлештә эшне дәвам итәргә буйырды президент. Шулай ук тиешле югарлыкта хезмәт хакы түләү яшьләрне авылга тартуда зур этәргеч. Моңа игътибар итәргә кирәк. Алдынгы механизаторлар уңышлы эшләгән фермерларның залда утыруы да күңелле күренеш. Зал аларның хезмәтенә алкышлары белән рәхмәт җиткерде. Хәзер товар җитештерүчеләргә экспортка чыгу юлларын җайга салу бурычы да йөкләнә. Хәзерге вакытта дөньяда халал продукция куллану үсә бара. Бу юнәлештә эшләү экспорт күләмен арттыру мөмкинлеге бирә. Мәсәлән, Агросила холдингы соңгы 15 елда әлеге өлкәдә актив эшли һәм алдынгы позициялар били. Юнәлешне үстерү нәтиҗәсендә ул быел халал продукция экспортын 2-ләтә арттырды. Башка компанияларга да бу эшкә кушылырга кирәк. Агросилага кул чабыйга рәхмәт әйтик. Дөрестән дә, бүген яңача алымнар куллану инвесторларга гына түгел, фермерлар өчен дә отышлы. Баштарак чыгымнары булачак әлбәттә, әмма сыйфатлы, көндәшлеккә сәләтле булган товар җитештерим дисәң, аннан башка булмый. Мәсәлән, Буа районында иске алма бакчасын яңарткан Җәмил Дәүләт шиндыгына алыйк. Алманы үстереп була, саклавы кыен. Фермер әлеге проблеманы ничек хәл иткән? Киләсе язма әнә шул хакта. Без үскәндә шунда бик матур алма бакчасы бар иде. Без инде монда яшьтән 4-нче класска кадәр инде алма җыярга килгән идек. Инде менә 79-нче елда салкыннарда ул алмалар юк булды шеде. Җәмил Дәүләтшин 2006 елда фермер булып теркәлә. Җир эшкәртә, иген үстерә. Ә менә 4 ел элек аңа ниһаять балачак хыялын тормышка ашырырга насыйп була. 2017 елда элекеге алма бакчасын рәсмиләштереп, анда 9600 төп үсенте утырта. Бүген биредә яшь алмагачлар шаулап утыра. Шушы җир пайларын инде халык белән алыштырып, халыкка да бик рәхмәт әйтәсем килә. Аңладылар. Менә шулай иттереп алма эшенә кереп киттек инде. 10 гектар майданда алма үстерү җиңел эш түгел. Бу хезмәткә керешкәнче фермер алма үстерү усулларын тирәнтен үзләштерә. Хәтта чит илләргә барып та белем үстәргә, алардагы яңа технологияларны өйрәнергә туры килә аңа. Аның бит әле утырткан белән түгел. Монда схема подрезканы кисәргә совсем бүтән төрле. Монда бер центральный проводник, менә шуны чыга алсак инде. Шушы бер төп шунага карап, шуны гына үстерергә кирәк. Дөрес итеп кисә белергә кирәк. Бу бит инде теге идәгә алмага шикелле 1 ел бирә, 1 ел бирми торган сортлар түгел. Шуның өчен без аны бик загружать итмичә генә тора бара, где-то иң күбе бер агачтан авенде
20-30 кило булыр дип шулай гына өмет итәбез. Менә бу тәбәнәк буйлы нечкә ботаклы алмагачка 3 яшь. Алмаларының зурлыгына исен китәр. Бер утыруда ашап та бетерә торган түгел. Ботаклары авыр алмаларны күтәреп тора алырмы? Сынып әрәм булмаслармы дип тә борчыласың. Әмма монда барысы да алдан уйланган. Менә бу центральный проводник, бу ботаклардан калын булуга тиеш түгел һәрвакыт. Ул анда монда инде 4 елдан артык ботак үсмәячәк. Ул киселә, анадан астан почкадан тагы жаңа ботак китәчәк. Шуның белән шулай алмагачны алдалап, әкренле җимешләрне алабыз инде. Алмалары кояш нурында ялтырап, кып-кызыл булып асылынып тора. Бер генә кортлысын да күрмәссең. Безнең кебек агы сиптерәләр дип уйлаучылар ялгыша. Йөри торгач, агачларда бөҗәкләр күреп гаҗәпләндек. Менә бит хикмәт нәрсәдә икән. Безнең Россельхозцентр бар. Анда күп төрле хәзер бит инде бөҗәкләр бар. Менә карасагыз, хәзер бүгенге көндә күбесенең төбендә бужи коровка дип йөртәбез инде. Шуның личинкаларын без канистр белән алып кайтабыз. Шулардан шуны сиптереп чыгабыз. Алар инде шушының результаты бик зур. Аннар күп нәрсә бит инде безнең питание, ничек сиптергә вакытында сиптерү, ул бит инде нәрсәдән алмагач кыйлап су җитмәсә, ул бит инде табигать җитми икән үзенә. Уларны кыя алмалары, җимешләрен кыяда бетте. Кайбер язда инде көннәр җылыткач та алмагачлар шау чәчәктә утырганда салкыннар кабатлана. Алар гадәттә җимеш чәчәкләрен куырып алучан. Мондагы сортлар бары салкыннар китеп беткәч кенә чәчәк ата. Соң өлгерә торган сортлар кышында әйбәт саклана икән. Баштарак салынып пешкән ботакларны бау сузып та тарттырып караганнар. Хәзер инде яңа утыртылганнарына баштан ук интенсив технологиялар кулланалар. Күп кенә җирләрне күреп кайткач, менә бик матур бакчаларга тап булдык. Анда инде хәзерге бакчалар менә шушындый типтарак утыртыла. Бу инде интенсив технология. 4 ел элек утырткан алмагачлар быел җимеш бирә башлаганнар. Аңарчы чыгымнары күп булды ди фермер. Үсентеләр сатып алу, су сибәр өчен күл казыту, куяннар һөҗүм итә башлагач койма белән әйләндереп алу. Соны китсәң хайран җыела. Бакча тизрәк табыш китерә башласын өчен дәүләт чыннар тиз өлгерә торган кура һәм бакча җиләгедә утыртканнар. Әлбәттә эш күбәя. Үзе генә өлгерә алмагач фермер хатыны Миләүшәне дә шушы эшкә җәлеп итә. 30 елда руханәдә эшләгән Миләүшә яңа хезмәтне үзләштерергә керешә. Әле яңа эш башлаган фермер буларак программада катнашып яңа техника алуга ирешә. Бик ярап куйды, бик рәхәтләнеп, бакча утыртканда иң беренче кирәкле әйбер. Менә шул погрузчикта ковышта бөтен смесларыбызны ясап, үзебезнең үсентеләребезне шунда җиртеп, шуның белән күчереп, фреза белән җәй буе аранны эшкәртеп тордык. Хәзер кура җиләге мәйданы да 4 гектарга җиткән. Барысына да эш җитәрлек. Ярдәмгә туганнар, күршеләр, оныклар да тартыла ди Миләүшә ханым. Бакча һәм кура җиләгенең сортлары ремонтант, димәк кара көзгә кадәр җиләк җыясы. Сорау зур, килеп алалар, җыеп кына өлгерде хуҗа. Алмалар белән узган ярминкәдә шәһәр халкында сөендергәннәр. Әле күбесе шанмадылар да, неужели шу Татарстанда бездә шундый алмалар каяндыр китереп сатасыдыр дип әйтүчеләр дә булды. Прицепка күпмес иде. Менә без ургана берәр тонна барсы бергә ушә берәр тонна әйберебез китте. Җитмәде алып барган продукциябез, тагы сорап калдылар, килегез дип. Җиләк җимеш күләме арткан саен аңа саклар урын кирәк. Әлегә фермерлар Казан агропром паркында суыткычларны арендага алып тора. Алга таба үзләренекен сөргә исәпләре бар. Кем белгән, киләчәктә алма сууда җиләкләрдән кайнатмалар да ясый башларлар. Монысы инде авыл өчен өстәмә эш урыннары дигән сүз. Ничек итеп билбавыннан эләктереп көндәшеңне от өстеннән тартып төшерергә, капчыкларны җитез генә ат арбасына төяргә һәм кирәкле урынга илтеп бушатырга. Гомумән атлар турында күбрәк мәгълүмат белергә теләсәгез, Арча районында уза торган ат көненә рәхим итегез. Узган шимбәдә Яңакырлай авылына Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләреннән дә төрле токымлы атлар җыелып көч сынашты. Ат көненең асылы ерак арага ат чабыштыру. Әмма бәйрәмгә килүчеләр атлар катнашында оештырылган төрле бәйге шоуларының да шаһиты булды. Быелгы бәйрәм мизгелләрен хәбәрчебез Гүзәл Хөсәйнова күзәтте. Иртәдән чуклы тасмалар чиккән сөлгеләр белән бәйрәмчә бизәлгән атлар мәйдан тирәли әйләнә. Мансур Салахов иң матур бизәлгән арба бәйгесендә 5-нче елын катнаша. Аның иҗат җимешен арба дияргә дә тел бармый. Әлеге күп урынлы тарантасны ул үзе ясаган. Карлыгач исемле атында үзе бизи ул. Бүтәнесе менә үземнең кул белән ясаган әйберләр. Даже менә бу тимәләр, итальяннарны хәтта үзем ясадым. Менә монда бүтәнесе 8 рулон чук җип кенә бар. Рәис Галимҗановның транспорт чарасы ул кадәр кычкырып тормаса да, аның милли рух сагында торучы дияргә була. Бабайлар чорындагыча итеп үрелгән нәфис арба белән ул призлы урыннар яуларга да өлгергән инде.
Uzay 3-nji orun aldym işimde. Bu yıl nişanlılar bilgen jok indi. Aldaştırıp. Hali menen kirgen jok menen birinçi dakika kiren bilen. Jamat aly bu. Şoňa kira korkup turamyz indi. Niçik mesela boýundan. No korkmasa boýundan. Aýtyp umyansana seýkende. Motor itip bizelgen atlar meydanını birinci bulup eğlense, şaboş atları beygini irtengi 5'te ok başlap jibergen. Ni üçün digende olar 120 şakırım arаны uzarga tiyiş. Mındı yarışlarının uz kagideleri de var. Atlar tertipte 120 çakırımını saat 5'lerde gelip jeteler indi. 120 çakırımga alar bit biz gel göre turgan görgendegiçe alar çoğu barmılar. Alar yerip baralar. At yarışlarının hazırgı formatı halkara derecege iya buldu. 40, 80, 100, 120 şakırım araga uzuşu şabışlarda Tatarstan sportçılarına tügül Россия tübekleri hem yakın şit il vakilleri de katnaşa. At günün bigrek de şitte yaşauşiler kütüp ala iken. Mesela Andrei Kalyakin Penzadan kelgen. Яңа Кырлайга ул инде 3-нче мәртәбә килә. Бүген ул аты белән 100 шакрым араны буйсындырмакчы. Мы к вам приезжаем, да, я не понимаю, почему так мало народу приезжает. У вас очень... Без монда бик шатланып киләбез. Ни өчен катнашучылар саны бик аз, менә шунысын аңламыйм. Югыйсә мондагы шартлар искиткеч бит. Чабышу юлы Россиядә иң яхшысы дияргә була. Тагын да югарырак дәрәҗәдәге ярышлар уздырырлык. Киләсе елларга катнашучылар саны тагы да артсын иде. Васил Шахразиев әйтүенчә, ат көненең географиясы елдан-ел киңәя. Ярышларда катнашучылар санының артуы да куандыра. Былтыр 40лап ат иде. Быел безнең инде 60лап ат килгән. Шуңа күрә булай караганда КПД дип әйтәбез. Кайбер җирләрдә безнең 30-35% арту бара. Ләкин алай булса да бу безнең өчен нык әз. Шуңа күрә Татарстан күләмендән, чит өлкәләрдән алып килеп, бу Россия күләмендәге зур масштаблы хактан да ат көне булырга тиеш. Ерак арага чапканда атның беренче килүе шарт түгел. Иң алдан кайсының кан басымы, йөрәк тибеше җайга салына, шул җиңүче була. Ат организмында берәр тайпылыш булса, ул ярыштан читләштерелә. По движению лошади можно понять, может ли она дальше продолжать. Кой вакыт атның йөрешеннән дә аның хәлен аңлап була. Ул ярышны дәвам итә аламы, имгәнгәнме, яки берәр эшкә органына зарар килгәнме? Кызганыч, бүген бер атны ярыштан чыгарырга туры килде. Әлбәттә, ат көненең бизәге ул татар атлары. Алар аерым көч сынашты. Татар атларын электән ит өчен түгел, эш өчен кулланганнар. 5 яшьлек татар атлары арасындагы ярышта Динә Хәйретдинова 2нче урынны алды. Динә сүзләренчә, бу токымны өйрәтүнең үз нечкәлекләре бар. Наши лошади, они как бы табунные. Без аларны көтүдән яшь ярымда аерып алабыз, әкренләп кулга яләштерәбез, аннары гына чабышка әзерли башлыйбыз. Башта егылганда йомшаграк булсын дип кыш көне карда йөгертәбез. Калганы башка атларны әзерләгән кебек үк. Ләкин алардан аермалы буларак безнең чабышу юллары озынрак, шуңа күрә аларны чыдамлыкка, җитезлеккә өйрәтәбез. Сабан туйының күрке көрәш булса, ат көненең үзәгендә аударыш дигән бәйге булгандыр. Чөнки аударыш мәйданчыгын халык сырып алды, бар да кызыксынып яңа бәйгене күзәтә. Бер караганда бу уенның кагыйдәләре бик җиңел. Кайсы көрәшче биленә бәйләнгән билбаудан тотып, көндәшен аттан өстерәп төшерә, шул җиңә. Тик һәр эштәгечә монда да үз хикмәтләре бар. Бу бәйгедә физик көч тә, ат белән дөрес идарә итү дә кирәк. Ныклы әзерлек тә, осталык та сорый торган ярыш икәнлеге күренеп тора аударышның. Ат белән көрәш ул бүтән төрле. Монда ат белән дә управлять итәргә кирәк. Үзеңә утырырга да кирәк. Теге кешендә тотып пешергә кирәк. Монда кызыграк ул, тегенегә караганда. Күңелле әле беренче тапкыр каравыбыз бу уенны. Ошый. Ну ана сарат бик нахалрак только төшләгәндә куркыта бит инде. Андый чыпылар булуын теләмибез. Бик күңелле только, бик матур. Ел сайын усыны шушындый бәйрәмнәр. Бу ел Сабан туйда булмагач, кешегә бигрәк тә күңелледер. Кемдер ел буе махсус әзерләнә, кемдер ярышка килеп көн сайын эшли торган эшен күрсәтеп китә. Тик менә ярыш булгач, анда иң-иңнәр җиңүче булырга тиештер. Әзерләнеп ятмыйм мин. Ничек бар шулай? Теге көн сайын эшләнән дә ул җирендә булайда тренировка бар. Көчле яшь малайлар бар. 18 яшьлекләр алар бик көчле бит, җитез. Жаның нители барсы да бар бу бәйрәмдә. Җыр биюләр, тәм-томнар, атларның төрледән төрле чыгышлары, бәйрәм кәефен килгән кунаклар тулырак аңлатып бирер мөгаен.
Мы просто лошадей любим, поэтому... Без атларны бик яратабыз, шуңа күрә Чебоксардан хәтле килдек. Бездә андый ярышлар үткәрми башладылар. Минем кияү атты да, алар әйттеләр дә мин җилкенеп, ашкынып килдем. Бик яратам. Арчаларны гомумән яратам. Ул бит инде безнең Тукайыбыз яшәгән. Ничек булса да һаман сайын эшләп кенә дә тора алмый. Күңел ачырга да кирәк. Рәхмәт үткәргән кешеләргә. Әби бабаларыбызның яшь чаклары турында сөйләгәннәрен тыңлау тарих китабын укыган сыман. Сугыш елларында нәни балалар гына булсалар да, барысында хәтерлиләр. Ничек көнне төнгә ялгап кырда эшләгәннәр, шул ук вакытта ялга да вакыт тапканнар. Күкмара районы Күкшелә авылында гомер итүче Розия Әхмәтгалиева быел 90 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Сугыш белән үрелеп барган балачагын моңсу гына елмаеп искә ала ул. Гомер буе колхозда эшләгән, матур гаилә корып, 5 бала тәрбияләп үстергән. Розия әбине юбилее белән без дә котлап кайттык. Разия әбинең балачагы аянычлы була. Сугыш башланган елда аның әнисе үлеп китә. 4 бала әтиләре кулына кала. Абыйны алып киттеләр. Сугыш чыккач, әти әле сугышка китмәгән, ул Казанга аны сугыш чыккач өйләнде ул янәдән. Үйленді де, ол Қазанға ішке алып кеттілер тағы, әтейні де. Үгей ана біле қалдық. Разия әби сугыш чоры баласы. Ират эше хатын кызлар һәм балаларның җилкәләренә төшә. Ураклар да урдык, төннәр буе ындырда, комбайннарда да эшләдек дип искала Разия әби. Ләкин сугыш беткәч тә эш кимеми, ачлык, хәерчелек бер кайда китми. Ашарга акча табарга дип авыл халкына баш күтәрми эшләргә туры килә. Мин 50-нче елны Кировка киттім. Bir бавай титіліп. Ошарға киерге болмағаш, әдірек болмас мекен дейіп. 4 жай Кировка барып қайттым. Кировка бардым, яз китәбіз де, күз қайтабыз. Кировтан кайткач Разия Әхмәтгалиева фермага эшкә керә. Башта сарыклар карый, аннары сыер сауга күчә. Күше Мәшкәрә авылына йөреп эшли. 13 сыер қарадым, 13 сыерға бір тағарақ бар. Шуны тағарақта чылатабыз да, утлыққа салып, он себебіз. Мені шуна сөт алабыз. Женесі мен ой сайын алдыңырақ болып бардым. Кишләрен яшьләр белән җыенга йөрдек, уеннар уйныйдык дип сөйли Разия әби. Үзенең булачак тормыш иптәшен дә ул кичке уенда очрата. Мәхтүм бабай белән алар 40 елдан артык бергә яшиләр, 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Разия әбинең 3 баласы авылда кала. Берсе Казанда, ә бердән бер кызы Дзержинск шәһәренә кияүгә чыга. Ара ерак булга карамастан, ул елга 1-2 тапкыр булса да авылга кайтып килергә тырыша. Ул һәр вакыт безне куанып, сөенеп каршы ала. Менә әни өйнең яме. Разия Әхмәтгалиеваны юбилей белән тәбрикләргә Күкмара районыннан кунаклар да килде. Рауия Каримуллина аны сугыш вакытында куйган зур хезмәт өчен бүләкләде. Бәйрәмнәргә Разия әбиләргә төп йортка бөтен туганнар җыела. Бүген дә йөгерләп тора. Шушлай бәйрәмнәр вакытында без барыбыз бергә җыелабыз. Шушы йортта тәгәрәп үскән балалар туган нигезгә җыелалар һәм без ул җыелган вакытта 20-30 булабыз. Безгә бик күңелле. Аллага шөкер, бик тату яшибез. Әнинең шушы зур бәйрәме юбилее белән котлыйбыз. Аңа тазалык, саулык, алга да шушылай бергә күңелле яшәргә язсын. Инде 90 яшын тутырган Разия әби өйдә генә торырга ашыкмый. Тавык чебешләр янында кайнаша, балаларын тәмле ашлар белән сыйлый. Хәзерге тормыш элеккеге белән чагыштырырлык түгел. Шөкер итеп яшибез ди ул. Разия әбигә ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете телибез. Киләчәктә 100 яшендә күрергә язсын. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Сездән теләк тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Языгыз, шалтыратыгыз. Исәнлектә күрешергә язсын.